өчен без аларны сынадык, фетнәләр кылдык, ди. Иманлы кешегә һәрберсенә бу дөньяда сынау килә. Аллаһ Тәгалә аны сыный, аерыр өчен, чыннан да хаклыкта да ул иманында тугрымы, әллә ул ялганчыларданмы? Ә һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, Әллә уйладылармы бозыклык кылучылар да, Шул килеш кенә үтәрләр, калдырылырлар шул хәлдә дип, ягъни бозыклык кылып һичбер нинди җәза алмаслар дип, ягъни бозыклык таралуны күрәбез. Һәм кайберәүләр уйлый, Аллаһ Тәгалә аларга җәза бирми, аларга ирек бирә дип. Ләкин Аллаһ Тәгалә бу аятьтә әйтә, Әллә ул, бозыклык кылучылар уйладылармы, бездән узып үтәрләр, бездән узып кылырлар дип, нинди яман аларның уйлары, ди. Һәрбер бәндәнең кылган эше эше өчен залимнар бу дөньяда ук җавап бирәчәкләр һәм дә ахирәттә әзерләнгән аларның газаплары тагы да катырак һәм куркынычрак, диде. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безгә шөкер итергә боера. Бәндә үзенә биргән нигъмәтләрне шөкер итсен өчен, танысын өчен һәм дә аңласын өчен Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм дә әйткән, Үзегездән өстәгеләргә карамагыз, үзегездән астагыларга карагыз, бу сезгә шөкер итәр өчен яхшырык, яхшырак булыр, ди. Ягъни бәндә, үзеннән өстәрәк булучыларга карап, Аллаһ Тәгалә аның кулына биргән нигъмәтләрне оныта, күрми һәм дә зарлана. Әгәр ул астагыларга караса, кемнәрнең байлыгы азрак, сәламәтлеге начаррак, балалары азрак яки инде гаиләсе бәхетсезрәк һәм башка кемнәр авырлыклар, фетнәләр белән күбрәк сынала, шуларга караганда без үзебезнең Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтнең нинди олы икәнен аңлыйбыз һәм таныйбыз. Шуңа күрә дә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм безгә үзебездән астарак булганнарга карарга боера, үзебездән өстәрәк булганнарга түгел. Аллаһ Тәгалә әйтә, Вә мән йәшкүр фә иннәмә йәшкүрү линәфсиһи вә мән кәфәрә фә инналлаһа ганиюн хәмид. Кем шөкер итсә, ягъни Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтләргә, ул үзе өчен шөкер итәр. Ягъни Аллаһ Тәгалә мохтаҗ түгел безнең намазларыбызга, безнең уразаларыбызга, безнең Аны мактауга яки шөкер итүгә, бәлки Аллаһ Тәгалә әйтә, бу шөкер итүләрегез сезнең үзегезгә кайта, ди. Дөньялыкта башка нигъмәтләр булыр һәм ахирәттә җәннәт булыр. Әмма кемнәр көферлек кылса, Аллаһ Тәгалә биргән нигъмәтне танымаса, Аллаһка каршы чыкса, хаклыкта Аллаһ Тәгалә байдыр һәм дә мактаулыдыр. Ягъни аларның шөкер итүенә яки аларның Аллаһ Тәгаләне мактавына мохтаҗ түгел. Һәр нәрсәнең хәзинәсе Аллаһ Тәгаләнең кулында. Теләгән бәндәләренә үзе теләгәнчә бирә, иманлы бәндәгә дә һәм кяфергә дә бу дөньяда, әмма ахирәттә җәннәтләр һәм аларның асларыннан агучы елгалар һәм җимеш бакчалары иманлы бәндәләр өчен генә әзерләнгән. Аллаһ Тәгалә шулай ук исебезгә төшерә, Ләин шәкәртум ләәзидәннәкум вә ләин кәфәртум иннә гәзәби ләшәдид. Аллаһ Тәгалә әйтә, Әгәр шөкер итсәгез, Аллаһ Тәгалә сезгә биргән нигъмәтләрне танып, Аллаһка рәхмәтләрегезне белдерсәгез, Мин сезгә арттырырмын, ди. Ул нәрсәләрнең барчасы сәламәтлек булсын, байлык булсын, дөнья һәм ахирәт бәхете булсын Аллаһ Тәгалә кулында. Шөкер итсәгез, Мин ул әйберләрне сезгә арттырырмын, ди. Әгәр көферлек кылсагыз, Аллаһ Тәгалә биргән шул әйберләрне танымасагыз, Аллаһка каршы чыксагыз, Минем газабым каты булыр, дип Аллаһ Тәгалә кисәтә. Һәм шулай ук әйтә, Ләтүсьәлүннә ганин-нәгыйм, Әлбәттә, сез һәрбер сезгә бирелгән нигъмәт турында соралырсыз. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтә, Кыямәт көнендә иң беренче бәндәдән хисап кылыначак, соралачак әйбер, ди, аңа әйтелер, Әләм асыйхха ләкә җисмәкә вә арвикә минәл мәил бәриди, Мин сиңа сау, сәламәт тән бирмәдемме һәм Мин сиңа салкын су эчермәдемме? дип әйтелер, ди. Ягъни инде беләбез, адәм баласы хәтта җан бирер алдыннан да ул сорамас башка әйберләр, ләкин сорар ул су. Шуңа күрә дә Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм дә әйтә, Кыямәт көнендә иң беренче соралачак әйбер, ягъни дөнья нигъмәтләреннән дә, ул тән сәламәтлеге. Аллаһ Тәгалә сәламәтлек биргәндә аның шөкер итәргә һәм дә хакын үтәргә кирәк. Һәм су дигән. Шуңа күрә дә бәндә җан бирер алдыннан да, ягъни җан биргәндә дә, иң авыр хәлендә дә аңа дөнья малы кирәкмәс, бәлки аңа су кирәк һәм ирене чылатылыр һәм шушы әйбер турында, су турында иң кадерле әйбер ләрдән, нигъмәтләрдән кыямәт көнендә иң беренче соралыр, ди. Бу инде көферлек кылучыларга, ягъни Аллаһ Тәгалә аз бирә дип әйтүчеләргә, менә шушы су бирүе генә. Һәм шулай ук инде хәдисләрдә әйтелгәнчә, әгәр күз нигъмәте дигән Пәйгамбәребез салләллаһу галәйһи вә сәлләм, мизанның бер ягына салынса, һәм дә бәндәнең бөтен кылган изгелекләре мизанның икенче ягына салынса, шушы күз күрү нигъмәте аны басар иде дигән. Ягъни шушы күрү нигъмәтен генә шөкер итәр өчен дә адәм баласы гомер буе гыйбадәт кылса да, ул аның хакын кайтара алмас, аңа бәрабәр эшләр кыла алмас. Һәм инде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм тагы да ачыграк мисал китерә, бәндәләргә, ягъни тәкәбберләнеп йөрмәсеннәр өчен исләренә төшерә. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйткән, Иннә мәкрамә бни Адәмә җугыйлә мәсәлән лиддунья вә ин каззахаху вә мәләхаху фанзур илә мә ясыйру. Һәр бәндә, хәтта ягъни сабый, ягъни балалар да аңларлык мисалны китергән, адәм баласының ризыгы, ашаган әйбере, ди, Менә бу дөнья өчен мисал итеп китерелде. Ягъни ахирәт белән чагыштырганда, бу дөньяда яшәү, бу дөнья тормышы, аның байлыклары һәм нигъмәтләренең мисалы дигән, ул адәм баласының ризыгы кебек. Ул үзенең ризыгына тәмләткечләр сала һәм аңа тозлар сибә, ләкин карагыз, ди, аның нәрсә булып чыкканын, ди. Шуның кебек бу дөнья имансыз бәндәләр өчен Кыямәт көнендә шундый хәлдә булачак һәм ул алар өчен үкенеч һәм хәсрәт булачак. Аллаһ Тәгалә Үзенең нигъмәте белән безне иманга, исламга китергән, шушы әйберләргә шөкер итәек. Аллаһ Тәгаләдән сораек, шушы нигъмәтләрен безгә дәвамлы кылса иде, безне иманда, исламда кылса иде, үзебезне һәм нәселләребезне, шулай ук инде безгә кадәр булып үткән Иман әһелләренә, ислам әһелләренә, ата-бабаларыбызга Аллаһ Тәгалә Үзенең рәхмәтләрен бирсә иде, аларның бәндәчелек белән кылган гөнаһларын киң рәхмәте белән гафу кылса иде, аларның кылган изге гамәл-гыйбадәтләрен кабуллардан кылып, әҗер-савапларын арттырса иде һәм безне дә алар өчен догачылар итеп, бездән соң калган нәселләребезне дә иман, ислам әһелләре белән әһелләре булып, безгә догачылар итеп Аллаһ Тәгалә Үзенең рәхмәте белән аларны кылса иде. Вәссәламү галәйкүм.